Мәктәпкә шәкертләр бирүгә бер мәктәпнең беренче баскычы булып тора. Шуңа да балалар бакчасы һәм мәктәп арасындагы бәйләнеш бүгенге көндә бик актуаль проблемаларның берсе. Балалар мәктәпкә ныклы әзерлек белән килсен өчен балалар бакчасы һәм мәктәп арасында дәвамчанлык булуы бик мөһим. Меңнәр балалар бакчасының мөдире Ахметдинова Резеда Равис кызы югары белемле стажы 11 ел мөдир буларак 7 ел эшли. Тәрбияче Ахметдинова кызы махсус укыту белемле педагог стажы 20 ел беренче квалификацион категориялы тәрбияче. Балалар бакчасында бүгенге көндә төрле яшьтәге төркемдә 11 бала тәрбияләнә. 6 бала кечкенә төркемендә, 3 бала уртанчылар төркемендә, 1 бала зур төркемендә һәм 1 бала мәктәпкә әзерлек төркемендә. Өйдә тәрбияләнүче 3 бала бар. Берсе 1 яшьлек бала һәм 5-6 яшьлек 2 бала бар. Балалар бакчасы 5 көнлек эш режимы белән иртәнге сәгать 7-дән 4-кә кадәр эшли. Балаларның бакчага китүләрен теркәп баручы документлар тәртип белән алып барыла. Балалар бакчасы сайты эшләнү вакытында яңартылып, кулландырылып барыла. Локаль норматив хокуклы документлар сайтка барысында куелган һәм әтиләр өчен вакытында бөтен мәгълүматлар күрсәтелеп тора. Балаларның бакчада булган вакытларын файдалы итеп үткәрү өчен барлык шартлар тудырылган. Уен, белем бирү зоналары балаларның һәр яшь үзенчәлекләрен исә тотып, өзәк вакытлар эштәрәк итеп оештырылган. Белем бирү эшчәнлеге алып бару өчен индивидуаль шөгыльләнү өчен тәрбияченең шәхси лабораториясе бар. Белем бирү эшчәнлеге әзерлекле үтә. Эшчәнлек барышында балаларга торакlı материаллар белән берлектән кызыклы уеннар тәкъдим ителә. Балалар белем бирү процессында бик теләп катнашалар һәм әйтергә кирәк иркен сөйләшәләр, кыю җавап бирәләр. Ата-аналар белән хезмәттәшлек һәрдаим алып барыла. Балалар бакчасының ата-аналар белән бердәм эшчәнлек планы бар. Әлеге план нигезендә чаралар үз вакытында үткәрелеп барыла. Балаларның эшләре әтиләр почмагында даими яктыртылып тора. Әти-әниләр өчен тематик шемалар, мәгълүмати стендлар бик күп һәм бай. Алар белән бергә юл йөрү кагыйдәләренә багышланган чаралар үткәрелде. Конкурсларда уңышлы чыгыш ясап, төрле дәрәҗәдәге дипломнарга ия булдылар балалар. Балалар бакчасына түләү, родснос, ата-ана белән төзелгән килешүләр түләү күрсәтелгән һәм балалар бакчасына түләү артканнан соң өстәмә килешү төзеп, үзгәргән сумма ассызыклар күрсәтелгән. 2019 ел өчен ата-аналар җыелышы протоколларын эшләп теркәп куярга кушылган иде һәм алар тикшерү барышына төзәтелде. План нигезендә укытучылар балалар бакчасына занятиеларга керәләр, мәктәпкә укырга керүче бала кичкенәдән күзәтелә. Бакча балалары каршында укучы тарафыннан концерт театрлар күрсәтелә, нәйләр мәктәпкә экскурсиягә керәләр. Һәм тәрбиячеләр балаларның белемнәре белән даими кызыксынып торалар. Укытучылар да мәктәпкә керә, балаларны күзәтеп, тәрбиячеләргә үзләренең киңәшләрен бирә. Гомумән әйткәндә, башлангыч мәктәп һәм балалар бакчасы арасында дәвамчанлык системалар алып барыла. Бәйрәмнәрне бергәләп әзерлиләр һәм үткәрәләр, ачык дәресләр, шөгыльләр карау, театрлаштырган күренешләрдән берсен-берсе алыштырып торалар. Шыртлык үзара хезмәттәшлекнең ачык мисалы булып тора. Тәкъдимнәр бүгенге көндә өйдә тәрбияләнүче балаларның әтиләрен җәлеп итеп балалар бакчасына китертү һәм балалар бакчасы сайтын таләпләргә туры китерерлек итеп эшләп бетерү. Мәктәпнең материал-техник базасы. Укыту тәрбия процессын югары дәрәҗәдә алып бару өчен мәктәпнең материал-техник базасы тулы мөмкинлек бирә. Укучыларга белем һәм тәрбия бирү процессын оештыру өчен 6 кабинет, 1 компьютер классы, 1 өстәлханә, 24 урынга исәпләнгән ашханә, китапханә, спорт мәйданчыгы, җәмәгать үзәгендә спортзалы, 1 биология химия кабинеты, математика, физика кабинеты, рус теле һәм әдәбияты кабинеты, туган тел һәм әдәбияты кабинеты, технология, 2 башлангыч класс, 1 информатика һәм 1 спортзал. 2 башлангыч класс кабинетында информатика, математика, рус теле, химия кабинетларында интерактив доска һәм проекторлар куелган. Барлык укытучыларга ноутбуклардан тәкъдим ителгән. 2 принтер, 1 сканер, колонкалар укытучыларга куллану өчен куелган. Технология кабинетында тегү машинасы бар. Мәктәп китапханәсе ел саен дәреслектәр, укыту ярдәмлекләре, белешмәлекләр, әдәби китаплар белән тулыландырыла. Укыту тәрбия процессы өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Мәктәпнең рәсми сайты буенча меңнәр төп белем бирү мәктәбе сайты барлык законнарга нигезләнеп эшләнгән. Укыту планы, белем бирү программасы, еллык календар укыту графигы вакытында куелган. Локаль норматив актлар бүлегендә барлык локаль актлары куелган. Учредитель бүлеге яңартылган. Узган уку елына самообследование куелган. Укытучыларның анкеталары, фотолары тикшерү барышында куелды. Һәм яңалыклар бүлеге 2 телдә алып барылмый, тикшерү барышында яңалыклар 2 телдә дә языла башлады. Анда тәкъдимнәр безнең тәрбия юнәлеше буенча бүлекләрне яңартасылары бар. Укыту планы. Меңнәр төп гомуми белем бирү мәктәбе 1-4 классларда килгән үрнәк башлангыч белем бирү программасының 4 вариант нигезендә
укытыла. 5-9 классларда 5 вариант үрнәк булып тора. Һәм инде компонентлардан аларга алгебра, икенче чит тел һәм туган тел бирелгән. Укыту планнары нигездә дөрес эшләнгән. Педагогик кадрлар составы. Педагогик кадрларга килгәндә, мәктәп тулысынча кадрлардан тәэмин ителгән. Мәктәптә барлыгы 11 укытучы эшли, 1 укытучы читтән килеп укыта. Төп укытучылардан 9 укытучы югары белемле булып, 82% тәшкил итә. Укытучылар үзләренең белгечлекләре буенча эшлиләр. Сәнгать һәм технология фәннәреннән генә белем булган башлангыч укытучылар гына укыта инде. Информатика, немец теле укытучылары шушы көннәрдә читтән торып, белем күтәрү курсларында укый һәм яңадан әзерлек курсларына белем алулары кирәк булачаклыгын әйтте. Категория укытучылар саны кимегән. Бу мәктәптә бер яңа укытучы килүе һәм өлкән яшьтәге укытучының аттестация үтмәүе белән инде категориялары кимүенә аңлаттылар. Быелгы уку елында категориясен раслау өчен гариза язучы укытучылар булмаган. Укытучыларның уртача яше 43 яшь, укытучыларның шәхси папкаларына эшкә алу турында гаризалар теркәлмәгән икән, алар тәкъдим итеп кертелде һәм мәктәпкә балалар укытучыларның шәхси папкаларына эшкә алу турында гаризалар теркәлмәгән, алар тикшерү барышында куелды. Мәктәпкә балаларга белем бирүче һәрбер кадрның хөкем ителмәүе турындагы справкасы булырга тиешләнлек әйтеп килде инде. Но шушы 3 укытучының шушы справкалары юк иде, алар инде аны җибәрделәр. Бу вакытта килеп җиткәндер алар хәзер. Һәм укытучыларга үзләренең квалификацион категорияларын һәрдаим күтәрергә, югары квалификацион категорияга күтәрергә үзләренә бурыч итеп куярга икән әйтеп китте. Һәм һәр шәхси фактны тәртипкә китерергә дип әйтелде. Укытучылар коллективы һөнәри осталыкларын үстерү өстендә даими эшләгәннәренә зур нәтиҗәләргә ирешә ала. 2019 елда 2 укытучы белем күтәрү курсларында белем алса, менә бу инде безнең кандидатлар язылмаган һәм инде безнең әле курсларга вакыт җитмәде дип, алар курсларга үтәргә гаризалар бирелмәгән. Аларның инде барысында күреп торасыз составлардан барысында белем күтәрү курслары бар. Һәм мәктәптә директор булып эшләгән Исхаков Илдар Хәмит улы, аның инде педагогия 2 ел, җитәкчелек вакыты 1 ел, аның турында әйтеп үтәсе килә. Менә яшь кенә булса да ул документация белән эшләргә инде кирәк бара. Барлык без сораган документларны үзе белеп, барысында карап, эшенә төшенеп, безгә инде һәрберсендә күрсәтеп, аңлатып барды. Менә без инде мәктәпләрдә булган вакытта документация килеп җиткәчтен директорлар я бездән качалар, чыгып китәләр, кайберсе калалар, кайберсе белми. Менә шушы яшь кенә булуына карамастан Илдар Хәмитович уже өйрәнеп килә дигән шушындый караш калды аның турында. Һәм һәрбер норматив хокукы документларында белә, өйрәнеп тора. Аның инде ярдәмчеләре булып, укыту тәрбия эшләре буенча урынбасар Давыдова Гөлфинә Гөлфан кызы, ул инде безнең тәҗрибәле директор урынбасары булып тора. Аның барлык норматив документларда тәртиптә эшләп куйган уланы, һәм инде тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Кашапова Лилия кызы да үз эшен белеп, яхшы итеп бердәм коллектив булып эшләп яталар. Мәктәп эшчәнлегенә килгәндә, мәктәптә укыту тәрбия эшчәнлеге 2019-2020 уку елына төзелгән укыту тәрбия планы нигезендә алып барыла. Арадаш аттестация һәркөннән уздырыла. Төрле контроль эш, зачет, проект яклаулар формасында бара. Кимнар төзүдә җитешсезлекләр булды. Алар буенча инде Гөлфинә апага тәкъдимнәр әйтелде. Ул инде андый замечаниеләрне кабул итте һәм киләсе уку елда без аларны эшләп бетербез диде. Алдагы уку елының эшләре карап чыгылды. Укытучылар тарафыннан калдырылган хаталар күзәтелмәде. Билгеләр тиешле кодификатор буенча куелган. Мәктәпнең үсеш программасы 2016-2021 елларга төзелгән. Педагогик киңәшмә планнары каралды. Узган уку елында 14 киңәшмә үткәрелгән. Аларның 3 тематик, калганнар уку елын оештыру буенча, укучыларны класстан класска күчерү буенча һәм башка темаларга куелган. Быелгы уку елында 4 киңәшмә уздырылган, икесе тематик. Һәрберсендә теркәлеп бара, протоколлары бар. Һәм һәрбер педсоветта аларның алдагы киңәшмә карарлары үтәлешне анализ ясау белән башланып китә.
һәм алга бурычлар куелган. Тематик йөрүне немножко раз. Алар инде менә шу арада аттацион алганнар, чөнки инде аның буенча безнең проблемалар бар инде мәктәпләрдә. Ул миннән түгел, башка проблемалар да бар иде мәктәпләрдә. Аның буенча алынган инде. Мәктәпне эчке контроль һәм СОК нигезендә белем сыйфатын бәяләү системасы буенча эш планнары бар. Әмма аның буенча раслаучы документлар тиеш дәрәҗәдә алып барылмый инде. Аның буенча тәкъдимнәр ителде. Һәм мәктәпнең адал актлары барысы да инде сайтка куелган. Коллектив үзенең эшчәнлеген 2013 елда кабул ителгән укучыларның уку Локаль актлар буенча. Юк. Юк. Юк, прокуратура алар буенча әйтмәде. Безгә инде бу кызны прокуратурада сөйләшүдә булган иде. Уны аерым мәктәпләрне әйтте, миннәр буенча укучыларның уку таныклык компетенцияларын үстерү нигезендә белем бирү һәм тәрбия сыйфатын арттыру методик темасы буенча эшли. Мәктәптә методик эш белән җитәкчелек итү аны оештыру өчен методик совет төзелгән. Утырышлар уздырыла һәм беркетмәләр барысы да теркәлгән. Һәр директор үз җитәкчелек итә торган мәктәпнең алдынгы булуын, аны балаларны яратуын һәм ихтирам итүен тели. Ата-аналар белән эшчәнлекне алып баруда горурлана. Һәм монда инде Нәфишә Миннәр мәктәбенең дә фидакар укучылары һәм шушы коллектив белән идарә итү инде бик күп конкурсларда, бәйгеләрдә зур урыннар алу белән аерылып тора. Һәм инде без биредә 14 дәрес тыңладык. Һәм менә шушы конкурслар алганда да безнең инде замечаниеләр булмады. Укучыларның үзара дәрес тыңлау дәфтәрләре бар, ләкин әле үзара дәрес тыңлау формаль рәвештә алып барыла, алар бик әз. Директор үзе 12 дәрес тыңлаган һәм Гөлфин апа үзе 18 дәрес тыңлаган. Бу вакытка бик аз булып тора иде, аларга бу әйтелде. Һәм мәктәп җитәкчелегенә үзара дәрес тыңлау эшчәнлеген җәйгеләргә тәкъдим ителде. Менә төп белем бирү мәктәбе җитәкчелек алдынгы педагогик тәҗрибәне таратуга игътибар бирә. Узган уку елында мәктәптә тарих һәм татар теле укучылары семинарлары уздырылган. Быел башлангыч класс укучылары семинары уздыру планга куелган. Мәктәп күләмендә үзара дәрес күрсәтү эшчәнлеге алып барыла. Беркетмәләре бар, локаль актлары эшләнгән. Балалар саны буенча быел мәктәпнең 1-нче классына 3 бала укырга кергән, читтән 1 бала күчеп кайткан, барысы 25 укучы белем һәм тәрбия ала. Узган уку елы 8 укучы тәмамлаган. Быел уку елда мәктәпне 2 укучы тәмамлаячак. Бер бала киләчәк. Әгәр дә инде алдагы 5 елга укучылар контингентына күз салсак, алда инде балалар санында зур үзгәрешләр күренми. Безнең инде шулай 25 бара да, 24 инде. 2023-24-тә. Соңгы 5 елда укучыларның белем сыйфаты буенча инде аларның белем сыйфаты стабиль. Аларның кимемәгән. Район күрсәткече белән тәңгәл килеп бара. Сәресләр белән тәңгәл килдеме соң? Менә хәзер аларны тагын әйтеп китәбез. Соңгы 5 елда укучыларның белем сыйфаты, әгәр дә класслап та карасак, без менә башлангыч һәм средний званы карасак, анда да безнең инде кискен бик сикереш юк. Һәм сәләтле балалар белән эшчәнлекне яктыртып үтәсе килә. Белем сыйфатын күрсәтүче әһәмиятле юнәлеш бу сәләтле балалар белән эшчәнлек булып тора. Мәктәптә сәләтле балаларны үстерү, аларга белем, тәрбия алу өчен тиешле шартлар тудыру юнәлешендә эш тиешенчә оештырып бетмәгән, берсе инде җитешсезлек булып тора аларның. Программасы төзелгән, ләкин формаль характерда гына 21 фәннән олимпиада үткәрелеп, муниципаль этапта татар теле һәм рус теленә 2 призлы урыннары бар. Ләкин әйтергә кирәк инде, бу соңгы 2 елда аларның 2 урыннары бар, анысы бер генә урыннары була. Димәк инде барыр монда да инде мәктәп директорына эшчәнлеге бар. Но инде хәзер олимпиада буенча инде аларга тагын аныклап шөгыльләнергә булган мөмкинлекләрне файдаланырга кирәк. Һәм инде олимпиаданың үткәрү вакытын көзгә көтеп тормаенча, хәзердән үк уже әзерлекне башларга кирәк аларга.
Сәтле балаларга эшләргә игътибарны арттырырга һәм нәтиҗәлекне көчәйтү сорала. Башлангыч класс укучыларына 2 укытучы белем һәм тәрбияче, икесе дә югары белемле, Басирова Фидалия Аглиулла кызы тәҗрибәле 33 ел пед стажы булган укытучы һәм Гизатуллина Расул Игез кызы 2нче ел укыта. 2 башлангыч класс укытучысында инде белемнәре бар, җитәрлек. Икесе дә федераль дәүләт белем бирү стандартлары буенча курсларны үткәннәр. Мәктәптә башлангыч классларда укыту тәрбия эшен алып бару өчен мәктәп җитәкчелеге тарафыннан барлык мөмкинлекләр, шартлар тудырылган. 2 укытучында кабинеты эстетик зауык белән җиһазланган, якты, җылы. Әйтеп киткәнчә, класс кабинетларда берсенә проекттар, икенчесенә интерактив токта тора. Фидалия апаның иҗат лабораториясе бик бай һәм инде Айсулуга да аннан үрнәк алып, аның белән бергәләп эшләргә тәкъдим ителде. Укыту тәрбия процессында кулланылган сыныптар дөрес, яхшы итеп эшләнгән, билгеле бер эзлеклелеккә салынган. 2-4 классларда математика фәненнән, 3 класста математика, рус һәм татар теленнән контроль кисемнәр алынды. Күргәнегезчә, контроль кисемнәр белем сыйфаты белән чагышып бара. Башлангыч классларда бөтен Россия тикшерү эшләре нәтиҗәләрен слайдларда сез күрәсез. Безнең инде 2016-2017, 2017-2018 уку елында рус теленнән бөтен Россия тикшерү эшләре нәтиҗәләре туган булган, аннан инде безнең күтәрелгән. Һәм башлангыч класслар буенча сыйфат күрсәткече канәгатьләнерлек. Алар безнең район күрсәткече белән тәңгә килеп бара. Башлангыч класслар белән урта звено арасында дәвамчанлык бара. Мәктәптә укыту сыйфатына мониторинг ясала. Слайдлардан күргәнегезчә, укучыларның сыйфаты күрсәткече стабиль бара. Ләкин инде барыбер да бу эшләргә канәгатьләнергә кирәк түгел. Башлангыч класс һәм урта өлештәге укучыларның хезмәттәшлеге, бердәмлеге, эшчәнлегенә тагын да игътибарны күбрәк итәсе бар. Педагогик киңәшмәдә биолог критериясе, контроль үлчәү материаллары, укучыларның сыйфат күрсәткечләре буенча сөйләшергә тәкъдим ителде. Укучылар бер-берсеннән дәресләргә йөрүне тиеш дәрәҗәдә әгәр дә эшләсәләр һәм инде булган проблемаларны уртага салып сөйләшсәләр, алар инде шушы дәвамчанлыкны яхшы гына итеп эшләрләр дигән өметтә калабыз. Барлык ВПРларда диагностик тестлар, муниципаль һәм инде административ контроль эшләр педсоветтарда каралган, протоколларда буенча язылган өлешләр бар. Барлык вышка буенча караганда да барлык справкалар тиешенчә язылган һәм алган бурычлар куелып, киләсе тикшерү аларның нашу алдагы куелган бурычлардан башланган. Математика фәне буенча, математика фәненнән 5 һәм 9 класста чирек билгесе район мәгариф идарәсенә тәэсисланган кисем билгесеннән югары куелган. 7-8 класста чирек билгеләре белән контроль билгеләре туры килә. 6 класста мәгариф идарәсенә тәэсилле алган кисем нәтиҗәсе югары булган. Физика буенча инде алынган кисем билгесе чирек билгесе белән туры килеп бара. География фәненнән дә шулай контроль кисем чирек билгесе белән туры килә. Биология фәненнән дә шулай контроль срезлар белән туры килеп бара. Химия, рус теле фәннәре буенча да укыту канәгатьләнерлек. Химия фәненнән безнең контроль кисем алынды, ул инде безнең туры килеп бара. Информатика укыту канәгатьләнерлек. Инглиз теле укытуда инде безнең 7 класста инде проблемалар бар, анда безнең белем сыйфаты бик түбән булып тора инде. Һәм шушы 7 класста татар телен, тарих укытуда да безнең проблемалар бар. Йомгаклау аттестациясе буенча инде безнең күрсәткечләр әйбәт булды. Барлык балалар да аттестат белән чыгып киттеләр. Дәүләт йомгаклау аттестациясе инде хәзергә белем бирү системасының аерылгысыз өлеше һәм элементы булып тора. Шуңа да Меңдәр мәктәбе бу эшкә бик игътибар иткән. Һәм быелгы әзерлектә дә инде аларның 2 генә бала, ләкин алар аның белән инде һәр вакыт шөгыльләнеп торалар. Икеле алучылар саны юк. Һәм узган 2 бала тора. Һәрбер баланда мониторинглап баралар, әзерлектәре әйбәт, аларның икеле алганнары юк проблемалар. Көчле балалар биләбез инде аларны. Һәм узган елда аларның уртача билгеләре рус теле, математика, туган тел һәм биология буенча үсештә булды. Рус теле һәм математикадан район күрсәткеченнән югарырак та иде.
Cemiyet bilimi boyunca tübene kurine, lakin bu hatın oşak tüber. Risk türkümünde bağları yok. Mektepte okuşlarına tüttülük imtihanlarına hazırlık boyunca ayrım planı var. Hem sistemalar iş alıp varlar, hem okutuşunun hazırlık planı, hem egzamin bilimleri var. Buna versiyonları üstünde koyulan. İki bağları boyunca monitörlük var. Hem onların elektron jurnallarında paradı. Elektron jurnallar da indi bilgi koyuluşu normaga to'g'ri keladi. Bilgiler vaqtında koyulgan, ilkiler yozilgan, ders temalarını hem işlerin kununda tutulup to'g'risincha boshqarilmay aslında замечание etildi. Konferensiyalar hem indi belgiler boyunca indi aytib turmayman, ularning o'rinlari poytaxtda bor. Shu 23 bo'ladi. Ular indi munisipal konkurslarga, respublika konkurslarında aktiv qatnaşalar. Ularni aytib tutmayman. Hüneri konkurslar boyunca okutuşlarına hüneri ustalıklarını arttırıp, icari işlemliklerini komilleştirmek maksatından Ruslan Uktarışı yıl okutuşu belgesinde okutuşlar sınavlar, rayon planında talantlı okutuşlarını bağlamak maksatından üzerine hüneri konkurslarda aktif katnaşalar. Hem de slaytlarda siz onlarla görüp durasınız. Hem teqdimler düzeninde mektep yetekçiliğine, normatif hukuk dokumentlarına, lokal akıtlarına tertipke getirip bitirge mektep yetekçiliğine her otlanma elektronlarına vakitinde tutulduğu ihtibarga alırga. Üzerinde ders tanılar boyunca mektepnin negizlemesini özgertirdiğinde tağında köplük derslerini koyup ders tanılarına tiyişince alıp barıga. Hem mektep yetekçiliğine okuşlarının şeriklik, monitoring, bilim bölüm minimumlar, yazma neticeleri boyunca bilim sıfatını terendirip analizler, yetersizliklerine tağında adresitip көрсәтілді, справкаларға адресін айтып yazarga adetlerden getirildi. Fen okutuşlarına federal devlet bilim bölü sanatları taleplerine tabi getirip okutuşlarına yaş özünçeliklerini istifade alıp, ulaşılan metod hem olumlar, teknik şoralar, көрсәтмелерlik, məlumatı şoralar, elektron okutu yedemlikler kullanıp, dinlerini öğrenüge, kıskısını uyatırlar edip derslerini alıp varga etildi. Okutuşların bilim derecesini real beyelerge, tasdan tasqa koşkenler dövüşalıkma bulga edip işine uyuşturgan, hem okutuşlarının devlet demokrat statsiyasına nıklı əzirlik alıplarga, okutuşlarını atestatsız kaldırmasına edip işini uyuşturga edip etildi. Bizim de kilesi otnağa indi, Münler Mektebi'ne indi, Pitsayet Ukter'le jim turarız. Yaşuşı tekşiru neticeleri boyunca hem altında olarak biz metodik işine tağında türlendirip işlerken mektep hem rayon olimpiyatlarında zor əzirlik bilen qatnaşıp prizli urunlarına yollarlık etip işlerken hem derslerde indi, zaman taleplerine cevap belirtip yoma texnologiyalarına tanıp işlerge общий təqdim etildi. Rahmat Naz'a, sıralar kimde var? Naz'a aparatı. Yani rahmat. Naz'a. Aynasını bir kadar aynı. Sen okuma. Şak. Nasıl bir teori karıya? Ağır üstüdlerim. Hayırlı gün, nazlı günler. Şimdi biz tekşirgenden soň plan qaraldı. 2019-2020 yıla terbiye planı hem de terbiye planında ihtibar verildi. Bizning mektabda bu yıl nominatsiyalar bir köp 75 yıllık jеңүүгө, 100 yıllık tasvir түзүлүүгө hem 300 yıllık 90 yıllık Yaşı şoralarga bizning ko'proq şora kiritilgan bizning taqdim berildi. Hem bular endi tuzatildi, hem bular tuzatdilar. O'zlarining terbiye planida tuzatdilar, hem shu terbiye planından chiqib, kolej yetakchilari o'zlarining planlarida tuzatdilar. Onları qaraldı bizning